Қарақыш хатыны белән ерак җирләрдән килеп, бер кара урманга кирип, карт бер имәнгә оялап, калган бүтән гомерләрен шунда үткәрмәкче булдылар. Үзләре сайлаган бер карт имәнгә оя ясап, җәй буе шунда балалар үстерергә уйладылар. Буларның бу ниятләрен ишеткән бер сукыртышкан каракышка: "Эй, кошлар падишаһы! Сез уяларга уйлаган бу имәннең төбе чирегән, якын арада авып төшү ихтималы бар. Мин сезгә башка агачка уяларга киңәш итәр идем" дигән. Каракыш нишләп әле ниндидер бер сукыртышканның сүзен тыңлап торсын. Бүтән халык каракышның кишенә сыкланганда, мактау җырлары җырлаганда, бу сукыртышкан патшалар эшенә кысылырга ничек җөрьәт итә? Каракышаны бүтәнләй күрмәгәндәй, ишетмәгәндәй оя ясарга киреште. Озак та үтмәде, падишаның сарай салынып бетте. Гомер узатырды, балалары да булды. Бәхет өстенә бәхет килде. Бер заман каракыш иртә белән хатыны һәм балаларына азык алып шатланып кайтса, ни күзе белән күрсен? Имән ауган, падишаның балалары, тормыш иптәше, барчасы имән астында калып үлгәннәр. Моны күреп каракышның йөрәге янды. Ул кара кайгыга батты. Мин бу бәләне башка һич нәрсәдән түгел, үземнең тәкәбберлегемнән генә күрәмен. Мин хурлаган сукыртышкан миңа үгет нәсихәт, төпле киңәш бирде. Ә мин исә горурлыгыма хуҗа була алмыйча борын чиердем дип елады. Сукыртышкан моны күреп: "Эй, падишаһ кыш, үзеңә мәгълүм, минем уям җир астында, агач төбендә, шуңа да тамырларның хәле турында барында белеп торам" дип шелтәләде. Бу сүзләр каракышның ярасына тоз сипкәндәй булды. Иптәшләр, киңәш биргән кешедән борын чиергәнче, аның сүзенә дә колак салыгыз. Аннары гына 7 кат уйлап, бер кат кисегез. Гариф Зарифка карап: "Әйдә, дустым, бу агачтан шикләү үгезе башык" диде. Тегесе каршы төште: "Эй, дустым, ул агач күрәсең, бик биек, каян да безгә менү? Кая шикләү ашау" диде. Гариф тиз генә бирешергә теләмичә: "Көч белә ала алмаган нәрсәне хәйлә белән алалар. Син мине иң башыңа атландырсаң, минем шикләүкле бутакларга буем җитәр. Аннары икебез дә шикләү ашарбыз, яме" диде. Зарифның да күңеленә бу фикер бик хуш килеп, агач янына йөгерделәр. Зариф тирләп пешеп көчен сарыф итеп, Гарифны иңнәренә утыртты. Иптәшенә үрелеп, шикләүкне аласы гына калды. Тик менә тирә. Гариф агач башында шатыр-шутыр шикләүк ашый. Зариф дустына шикләүкнең кабыкларын гына ташлый. Килешү бик тиз онытылды. Мәскин Зариф Гарифның кулыннан ялгыш ышкынган шикләүкләрне генә чүпли. Югарыдан төшкән кабыкларны гына ялый иде. Зариф исә хәйләсенә бик сөенеп, авызын йырып корсагын тутыра иде. Тормышта Зариф ише дә, Гариф ише дә дуслар очрый. Кайсысы үзенә файда алу өчен сине куллана, кайсы берсе үзе синең өчен файдалы була. Аң бул. Үзен дус дип атаган һәр кеше чын мәгънәсендә дус була алмый шул.